шушында күрергә бик шатмын. Ушул бөек шәхесләрнең тарихын, истәлеген барларга килгәнегез өчен мин сезгә бик зур рәхмәтләр җиткерәм. Шулай ук минем сүзем монда сәламләр буларак кына сезгә ирешсен. Бер-ике сүз белән генә ушул шәхесләр турында әйтеп китәм. Һәрбер бу ике шәхес, бу ике бөек шәхес татар милләте өчен санап бетергесез эшләр башкарганнар. Әхмәт Хади Максуди аркасында дип әйтик, аның гаебе белән безнең бүгенге көндә милләтебез ислам динен яңадан аның хезмәтләре аша өйрәнде. Аның хезмәтләре аша безнең хәзер бүгенге көндә мөмкинлегебез бар үзебезнең мирасыбызны өйрәнергә. Һәрберегез белә, революциядән соң безнең татарлар, милләтебез гарәп графикасыннан татар графикасына, латин графикасына күчте һәм аннан соң күпмедердән соң латин графикасыннан кириллицага күчте. Һәм безнең зур күп мирасыбыз онытылды, тарихта югалды дип әйтергә була. Хәзерге көндә 100 ел элек язылган гәзит журналларны, хәтта бөек китапларны без укый алмыйбыз. Ул булсын гыйльми мирасыбыз, тарихи мирасыбыз, дини мирасыбыз, фәнни мирасыбыз, алар безнең өчен юк дәрәҗәсендә. Бары тик төгәл инде специалистлар гына ушул нәрсәләр белән шөгыльләнә ала, нәрсәләрне өйрәнә ала. Ләкин шуны билгеләү кирәк. Ушул әфәнделәрнең эшләре, бөек эшләре, ул дөньяви мәгънәгә ия булган эшләр. Без бүгенге көндә үзебезнең бабаларыбыз булган ушул кешеләрнең эшләрен кызганыч белә алмыйбыз. Һәм мин ышанам, менә сез яшьләр утырасыз мондаймы? Сезнең кешегез белән һәм безнең кешебез белән, без дә яшь, Аллаһка шөкер, бу кешеләрнең эшләрен, эшчәнлекләрен без яктыртып, ниндидер этәргеч бирбез беренчедән яңа эзләнүләргә, аларның эшләрен, мирасын шушында киң җәмәгатьчелеккә кайтарырга, әйме? Һәм дә шулай ук алар эшчәнлеге аша яңа шундый йолдызлар кабызырга Алла бирсә мөмкинлек бирбез. Хәзер бергәләшеп әйдәгез алар рухына дуга кылып куйыйк, һәм аннан соң дәвам итәбез. Илаһи амин. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин.